Инде безнең күккә карасак та, кешене карыйбыз, без күрәбез, ай кимүгә бара, элек бит инде булмаган намаз вакыты, кеше күккә карап гамәл кылган. Һәм без күккә карыйбыз, ай кими, һәм безнең Рамазан аендагы вакытларыбыз да кими, мөмкинчелекләребез кими. Аның бетүен көткәнгә караганда, үзеннән-үзе без әле вакыт бар, үзебезгә анализ ясарга, ниндидер хаталарыбызны төзәтергә, гыйбадәтләребезне тагын да төзәтергә һәм тагын да күбрәк саваплар һәм инде котылу юлларын эзләргә Рамазан аенда. Бу безнең өчен зур бүләк Аллаһ Тәгаләнең. Шуңа күрә без сорарга, ә кыенлыклар алай булмый калмый. Әлбәттә, без беләбез, инде шайтаннар бауланган Рамазан аенда безгә ураза тоту күпкә җиңелрәк безнең вакытка караганда, гыйбадәтләр кылу да җиңелрәк. Күрәбез, җомга намазларына кеше күбрәк килә, бөтен намазларга да кеше күбрәк килә һәм кеше омтыла күбрәк хәерле гамәлләр кылырга. Ләкин шул ук вакытта ниндидер проблемалар да чыкмый калмый. Алар каян килә? Шайтаннар бик богауланган. Аның инде сәбәбе бар, безнең нәфсебездә дә үзебез белән барыбер дә. Ул турыда Шәмс сүрәсендә килә, Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим, фәэлһәмәһә фуҗураһа вә тәкъваһа. Безнең нәфсебездә бар тәкъвалык та һәм Инде бозыклык та бар, дип әйтергә кирәк. Бозыклык үзе туры, үз өстендә турында кайгырту инстинктлары да бездә бар. Бу кешенең асылы. Һәм инде әгәр дә без шушы сүрәдә килгән кебек кад әфләхә мән зәккәһә, әгәр дә без тәрбия өстендә эшлибез икән, чистарыну, чистарту өстендә нәфсебезнең, без зур дәрәҗәләргә ирешәбез Аллаһ Тәгалә каршысында. Бу кешенең асылы, бу кешенең вазыйфасы. Бу дөньяда сынауларны тиешле рәвештә үтү өчен безгә кирәк бөтен нәрдән генә котылу түгел, саклану, үзебезнең нәфсебездән дә саклану, аны тәрбия, ул гомумән алганда ул бит безнең нәфсебез. Шуңа күрә Рамазан ае бу гомумән тәрбия ае. Без шушы нәфсебезне Рамазан аенда тагын да ныграк тәрбиялибез. Без аның хуҗасы булмасак, ул безнең хуҗабызга әйләнергә мөмкин. Шуңа күрә ул турыда хәзер алдарак сөйләп китәрбез, аның юллары бар. Роман белән тагын да өстәмә юллары озакламый килеп җитәчәк. Һәм инде икенче безнең проблема килеп чыга, нинди? Киресенчә, без күп гыйбадәтләр кыла-кыла, элек без ястүгә әз кеше җыела, хәзер күп кеше җыела. Төнлә күп кеше укымый намазын, хәзер тәравих намазлары ул төнге намазның бер варианты. Аларны без укып, ул турыда хәдисләрне без беләбез, әгәр дә ышанып һәм алардан кичерүне көтеп укысак, тәравих намазларын, алдан гөнаһларыбыз кичерелер, дигән Аллаһның илчесе, салләллаһу галәйһи вә сәлләм. Ләкин бу икенче куркыныч ягы да бар, кешегә ул хас. Кайчан без күп изге гамәлләр кыла башлыйбыз, без уйлыйбыз, уйларга мөмкин. Һәм кеше алай уйламыйдыр бәлки, күп кеше уйларга мөмкин. Нәрсә дип? Мин инде күп гыйбадәтләр кылдым, мин бигрәк яхшы кеше, бигрәк яхшы мөселман, уразаларны тиешле рәвештә тотам, сәдакалар бирәм, фитыр сәдакаларын инде билгеләп куйдым, кемгә бирәсен, зәкятларымны инде мин түләдем, төннәрен намазда үткәрәм. Һәм шундый хис барлыкка килергә мөмкин, монда хис икән мөмкин, Аллаһның ярдәме белән нинди хисләр бар икәнен күрә, хис барлыкка килергә мөмкин, мин инде җәннәткә лаеклы хәзер дигән хис барлыкка килергә мөмкин. Ләкин бу турыда Аллаһның илчесе саллаллаһу галәйһи ва сәлләм кисәтеп куйган. Сәхабәләр радиаллаһу анһум әйткән аларга, Берегез дә, бер адәм баласы да, бер кеше дә җәннәткә кылган гамәлләре, кылган изге гамәлләре сәбәпле кермәс. Алардан гаҗәпләнеп сораганнар, Аллаһның илчесе, син дә шулаймыни, син дә кермисеңмени? Җәннәткә үзеңнең гамәлләрең аркылы. Ул да әйткән, мин дә кермим, фәкать ничек кенә керәм, фәкать Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте һәм чиксез юмартлыгы белән генә керәм. Ул бездә һәм гомумән һәр кешедә. Шуңа күрә без гыйбадәтләребез кылган саен һәр көнне ураза тотып бетерәбез, без нәрсә сорарга тиеш? Без сорыйбыз Аллаһтан кабул итүен. Чөнки Аллаһ Тәгалә кабул итәргә мөмкин һәм шул сәбәпле безне җәннәткә кертергә мөмкин, кертмәскә дә мөмкин. Безнең булырга тиеш бу икенче яктан ышануга каршы килә кебек, без бөтен соралганда ышанып сорарга тиеш, ләкин ышану ул икенче. Без ышанабыз, Аллаһ Тәгалә безне кертер, безне кичерер дип. Әгәр дә инде без уйлыйбыз икән, гарантированно керәбез, без инде килеп чыга, Аллаһтан өстенрәк куя килеп үзебез. Без үзебез өчен дип билгеләдек, без лаеклы. Шуңа күрә андый очракта, әлбәттә, Аллаһ Тәгалә яратмый, шул тәкәбберлек өчен безне киресенчә кертмәскә дә мөмкин, шул бер уебыз өчен дә. Шуңа күрә без гыйбадәтләрне күп кенә кылсак та, аларны ризалык өчен аларны әлбәттә кылабыз. Һәм инде хисапны алып баручы бер Аллаһ Тәгаләне һәм ул гына без үзенең рәхмәтенә кертергә мөмкин. Һәм безнең нинди мөмкинчелекләр алда тора, алда көтә безне Рамазан аенда. Өстәмә гыйбадәтләрдән нәфсебезне тәрбияләү юнәлешендә эшләсәк, эшләргә теләгән кешеләргә бар шундый. Гыйбадәтнең бер төре, игътикаф, ул инде мәчеттә тору. Тышкы кыяфәттә мәчеттә тору ул аерылмый. Аерыла нәрсә белән генә ният булырга тиеш. Мәчеткә кердек, ял итәр өчен, утырып тору өчен, яисә нәрсәдер Коръән уку өчен дә булса да, икенче без керәбез Аллаһтан ризалыгына ирешер өчен, Аллаһтан йортында булабыз. Һәм инде дөньяви эшләрдән арыныр өчен һәм күбрәк вакытыбызны Аллаһ Аллаһ турында уйлап, аны зикер кылып, һәм башка гыйбадәтләрне кылу өчен без Аллаһның йортында аерылып торабыз. Һәм бу гыйбадәт булган Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм безгә хак динне җиткергәнче, Ибраһим галәйһиссәлам вакытында أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. Аллаһ Тәгалә әмер биргән Ибраһим галәйһиссәлам, Исмәгыйль галәйһиссәламгә аның йортын кыйбланы чистартырга. Кемнәр өчен? Таваф кылучылар өчен, анда булучылар, игътикаф кылучылар өчен һәм инде рөкүгъ, сәҗдә кылучылар өчен чистартырга тиеш. Ул шул заманнан килә, шул вакыттан бирле килә игътикаф, Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен Аллаһ Тәгалә йортында булу. Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм үз мисалында күрсәткән сөннәт игътикафын ничек рәвештә кылырга. Соңгы хәдисләрдән без беләбез, соңгы 10 көнне ул ничек үткәргән. Ул инде киемнәрен чалбарларын ныграк бәйләп дигән аңлата, хатыннардан ерагаеп, ул бит үзләрен тоткан, ләкин ул тегендә монда йөгермәгән, өенә дә хатын янында һәм хатыннар янына һәм кире мәчеткә. Тулысынча көне буе үткәргән мәчеттә. Гыйбадәттә. Соңгы 10 көндә тагын да күбрәк тырышлык куйган. Пәйгамбәр була торып та барыбер дә ул бит инде уйларга мөмкинбез. Болай да Аллаһ Тәгаләнең якын кешесе, Аллаһ Тәгаләнең сөекле бәндәсе. Ләкин ул да соңгы 10 көнне үткәргән, үзенең нәфсе белән көрәшеп, ул да бит кеше, аның нәфсе бар. Көрәшеп, игътикафта дөньяви эшләрдән арынып, анда эшләр күп булган, бөтен дәүләт җитәкчесе булган, ләкин үткәргән мәчеттә, Аллаһ Тәгалә йортында тулысынча. Бездә игътикаф буенча шундый сораулар күп вакытта барлыкка килә. Кайчан чыгарга ярый? Әгәр дә башта шундый бар икән, кергәндә үк ничек аннан чыгарга, кайчан чыгарга була, кайчан чыгарга булмый. Аллаһ Тәгалә күрүче, белүче, әлбәттә, андый вакытта кермәсәң хәерлерәктер дип уйларга да була. Синең чыгасың килә икән, кергәнче үк башта шундый уйларың бар икән, аның белән нәрсә әйтәсең? Һәм инде игътикафта без әллә ни кешеләрне бик каты өндәмибез, чөнки күп сөйли торган кеше, бер игътикаф кылучы күп сөйли торган кеше бөтен кешенең игътикафын юкка чыгарырга мөмкин. Дөньяви сәбәп белән сөйләшеп йөреп. Шуңа күрә бу инде бик җаваплы үзенә күрә гыйбадәт. Монда килә икән игътикаф кеше ул тулысынча Аллаһ Тәгалә турында гына уйларга тиеш. Бүтән вакытта инде бүтән гамәлләрдә җитәрлек. Кылырга. Һәм безнең алга таба карасак, нинди мөмкинчелек бар, әлбәттә, ул инде Кадер кичәсе, Аллаһтан иң зур бүләге. Бу турыда килә хәдисләрдә күп кенә информация һәм инде бу көннең, бу төннең зурлыгы турында тулы бер аят бар. Әгъузу минәш шайтанир раҗим. Инна инна анзалнаху фи ләйләтил кадр. Коръән иңдерелгән, Аллаһтан кешелек дөньясына иң зур бүләге булган Коръән иңдерелгән Ләйләтул Кадр, Кадер кичәсендә. Һәм бу кичә шушы сүрәдә аңлатыла, 1000 айга караганда хәерлерәк. Шуңа күрә хәдисләрдән без Аллаһтан хәдисләрдән без беләбез, әгәр дә бу төнне, бу кичәне, бу төнне кеше гыйбадәттә үткәрә, Аллаһтан кичерүен сорап, кичерүенә ышанып һәм шушы көндә, төндә өметләнеп, ихласлык белән сорый икән, бу төндә аның гөнаһлары кичерелергә мөмкин. Чөнки гөнаһлар кичерелсә, калганнары болай да тормышка аша, калганнарының бөтен теләкләре Аллаһ Тәгалә инде кичерсә, чистартса, калганнарына юл ачылачак Аллаһтан рәхмәт. Һәм бу төнне, әлбәттә, без дулкынлану белән көтергә, күңелебез белән омтылып, ышанып, каршы алырга, көтергә кирәк. Ләкин бу турыда төрле информация бар, төрле риваятлардан без беләбез, төрле көн инде иң күп аны ышанып, без ышана торганнарыннан белергә кирәк инде, күп күпчелек галимнәрнең фикере буенча инде ул соңгы 10 көнгә туры килә. Яисә аның тапсаннарында. Һәм Һәм аны ничек эзләргә ул төнне? Әлбәттә, аның галәмәтләре бар. Шуңа кайсы кеше ул төннән соң кояш икенче төрле чыга, утыз ай булып чыга. Ләкин кояш чыккан соң була бит инде, анда ул кич үткән була. Һәм аның галәмәтләре әлбәттә бар. Ләкин ул галәмәтләр кемгә генә күренгән? Әгәр дә кеше күңеленә ышана, Аллаһ Тәгалә ул кешегә күрсәтер андый галәмәтләрне. Әгәр дә кеше төшенә торган кеше, тикшерә, монысы булды, монысы җил артыграк исте, ахрысы, җылылык әзрәк булды, салкыннар күбрәк булды, бер йолдыз атылды, ахры, шундый алар булмаска тиеш бөтенесе инде шулай. Алай кайры тикшерә башласа, Аллаһ Тәгаләнең кичәсен без ревизиягә бирә башласак, әлбәттә, Аллаһ Тәгалә безгә күрсәтмәячәк андый галәмәтләрне, безне һәм мәхрүм итәргә мөмкин үзенең хикмәтләреннән. Шуңа күрә без ышанырга тиеш, андый кичә бар икәнен, һәм инде без эзләргә тиеш, нинди рәвештә Пәйгамбәребез галәйһиссәлам ничек эзләгән Кадер кичәсен. Бу бит йоклаганда түгел, соңгы ун көнне үткәргән мәчеттә, төннәрен, көннәрен гыйбадәттә. Әгәр дә без соңгы ун көнне үткәрәбез икән, тулысынча төннәрен гыйбадәттә, дөньяви эшләрдән арынып, кем булдыра игътикаф кылып, кем булдыра алмый өйләрендә, мәчеттә, мәчеттә дә игътикафны кылырга була инде, ул сөннәт буенча түгел, ләкин нәфел була килеп, мөхтәсәр. Кичләрен килеп, таравихта таравихларны укып, шуның белән калып, иртәнге намаз укып кайтып китә икән, ул инде шулай барырга җиңелрәк, өйдәге караганда монда Аллаһка якынаю, шушы кичәне кичәгә туры китереп. Шуңа күрә иң яхшысы Кадер кичәсен эзләү варианты һәр көнне, соңгы ун көндә булыр дип. Һәм инде гомумән без яшәргә тиеш тормышыбызда һәр көнне, һәр төнне Кадер кичәсе булырга мөмкин, Аллаһ Тәгалә минем теләкләремне кабул итергә мөмкин дип. Шуңа күрә бу кичәгене без дәрәҗәсен аңлыйбыз, ләкин без аларга тиеш түгел, ел буе теләсә нәрсә эшләп йөреп, бер кичәне генә сорап, ул алай барып чыкмый, аларны да андый хәйләкәрлекне әлбәттә яратмый. Без ел буе Аллаһның безне күрүенә ышанып яшибез, ләкин бу кичәдә Аллаһ Тәгалә безгә тагын да якынрак булыр дип ышанып, бу кичәне без укыйбыз. Һәм инде без шушы айларда тырышырга тиеш. Безнең кемнең зәкяты калган, түләсен зәкятны санап та бер тапкыр калдырмаска, соңгы вакытка. Фитыр закасына без кешене эзләп күрергә кирәк, кемгә бирергә, бер яисә берничә якын булган кешеләр, туганнар арасында бигрәк тә. Әгәр дә алар без үзебез яхшы яшибез, туганнарыбыз гает көндә дә өстәлендә ашарына булмаса, ул инде бик аяныч хәл. Шуңа күрә аларны кайгыртырга һәм инде без догада булырга тиеш. Чөнки әгәр дә без нидер гыйбадәтләрне күбрәк күрәбез, без сизәбез, Аллаһ Тәгалә безгә якын. Һәм ул турыда Коръәндә дә бар. Әгъузу билләһи минәш шәйтанир раҗим. Ва иза ясәләкә гыйбади анни фә инни кариб. Аллаһ Тәгалә әйтә, әгәр дә коллар, минем колларым сорасалар минем турыда, әйт, җавап бир аларга, дөреслектә мин якын. Әгәр дә алар миңа мөрәҗәгать итсәләр, кабул итермен. Һәм алар да миңа җавап итсеннәр, миңа табынсыннар. Монда күрәсеңме, ике яклы. Аллаһ Тәгалә безгә якын, без уйлаганга караганда якын. Без күп вакытта гыйбадәт кылабыз, ул ерак кебек. Күктә, кайдадыр еракта, ә без монда аста еракта. Ләкин Аллаһ Тәгалә әйтә үзе турында, Мин якын. Миңа мөрәҗәгать итсеннәр, Мин аларның җавапларга җавап бирермен. Ләкин алар да нинди шарт куя дип әйтергә кирәк. Алар да җавап бирсеннәр. Шуңа күрә без үзебез гыйбадәт кылабыз, омтылабыз Аллаһның безне кичерүенә, тырышабыз Аллаһ кушканнарны үтәргә һәм инде өметләнергә тиеш ул якын булуына һәм безнең догаларны кабул кылуына. Шуңа күрә Аллаһ насыйп итсен безгә Рамазан аен күркәм рәвештә башкарып чыгарга. Кемнең теләкләре бар, игътикафны, игътикафның асылы ният, Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен, чын күңелдән, бүтән кешеләр сөйләшеп яту өчен түгел, яисә монда ничектер бүтән дөньяви җиңүләр түгел. Бер Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен игътикафта булырга насыйп итсен, теләкләре булган кешеләргә, юлларны өчен Аллаһ Тәгалә Кадер кичәсенә ирешергә насыйп итсен һәм ул кичәне үткәрергә, һәр кичәне үткәрергә һәм шулар арасында берсе Кадер кичәсе туры килгәнен үткәрергә Гыйбадәттә һәм гомеребезне тулысынча Аллаһ Тәгаләгә биреп, багышлап. Аллаһ Тәгалә бөтен уразаларны кабул кылсын, кылган гыйбадәтләребезне кабул кылсын. Бәрәкәллаһу ләнә вә ләкүм.